Державин ауылы күлендә махсус техника эшли. Көймәгә акчаган машина сулыктан кирәгеннән артык җыелган ләмне суырта. Ул турбы аша яр буена агып чыга, аны казып куйганнар. Ләм җирдә утырып кала, су кире китә. Соңрак яр буена күп еллык үләннәр утыртачаклар. По большей части Шул рәвешле без күл төбендәге шишмәләргә юл ачабыз. Ләм белән каплану сәбәпле алар бу сулыкны тулыландыра алмый иде. Күлдәге су язын эреп аккан кар суы булган. Бер сәгать дигәндә яр буена 160 кубометр ләм чыгарыла. Шул рәвешле күлнең тирәнлеге 6-7 метрга җитәчәк. Сулык төбендә урнашкан шишмәләр чистарачак. Җирле халык өчендә бер дигән ял итү урыны. глубина проектная 5,20, тыловых отложений 80 сантиметров. Да. Все это будет выкачано. Все это будет выкачано. Безнең монда күрше Державин авылыннан һәм безнең авыллардан бөтен халыкны яраткан урыны, балалар, зурлар рәхәтләнеп су коенып ял итәргә киләләр. Янгын чыгу куркынычыннан саклау чарасы да булып тора, чөнки безнең үзебезнең пожарный депо бар инде. Никольска авылындагы күл Мёш елгасының кушылдыгы. Әле 30-нчы елларда җирле халык аны казый, киңәйтә һәм 90 ел эчендә бу беренче тапкыр шундый зур чистарту эшләре башкарыла. Сезнең күз алдыгызда йөзә торган экскаватор эшли һәм ул күл төбеннән ләмне казып чыгара. Көненә экскаватор 1000 кубометр ләм чыгара. Белгечләр әйтүенчә, 2 күлдән 400 000 кубометр җыелачак. Әлеге эшләрнең 4тән 1 өлеше башкарылган. Бу сулык Казаннан килгән кунакларга да, туристларга да таныш. Яр буенда караван бәйрәмен уздыралар. Yazın bik katı kar suları erigəndə avullar yurtlarını su basa. Su tizginə kitəlmi çünki il çirəmlər, ağaçlar bik kübüskən. Күлне чистарту белән бу проблема хәл ителәчәк дип ышана җирле халык. Сулыкның тирәнлеге 8 метр булачак. Быел республикада Мамадышның Ныкрат, киләсе елга Чаллының Мәләкәс елгасын чистартырга җыеналар. Проводился мониторинг. Беренче итеп күлләргә анализ ясалды. Мәсәлән, бу сулыкларга ел сайын утыра торган ләм катламы нормадан 3,5 күбрәк. Бу безнең төбәкләргә хас булган күрсәткечләргә нигезләнеп әлбәттә. Су төбен чистарту һәм тирәнәйтү белән генә тукталмаячаклар. Киләчәктә монда пляж булыр дип вәгъдә итәләр. Күлләргә балык җибәрү дә каралган. Лаеш районыннан Алия Хәйретдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттүреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.